Хәзер бейек җиңүгә үзләреннән зур өлеш керткән ветераннарыбыз турында. Җиңү бәйрәме алдыннан Буа районында утны суны кичкән сугыш ветераннарына азык-төлек җыелмалары, бүләкләр тапшырдылар. Сугыш ветераннары Рәүф Төхфәтуллин белән Гариф Сафиуллинга бүләкләрне район башлыгы Рәнис Камәрдинов тапшырды. Җиңү көне алдыннан Бейек Ватан сугышы ветераннары янына барып, хәл-әхвәлләрен белешү күркәм традицияга әверелде. Орден медальләр белән тулы парад костюмы. 101 яшьлек Рәүф Төхфәтуллин бүген дә егетләр кебек әле. Ветеран ялгыз яши, барысын да үзе булдыра. Гомере гел авыр сынаулардан торган мөхтәрәм ветеран шулай күнеккән инде. Сколько вам лет? Страшно сказать. 101, 6 месяцев. Рәүф Төхфәтуллин узган гасырның 39 елында Буадагы Вахитов исемендәге мәктәпне тәмамлауга армиягә чакырыла. Белоруссиядә хезмәт итә. Сугыш башлангач танкист булып, фронтның алгы сызыгына китә. Дошман белән зур бәрелешләрдә катнаша. Соңгысында аның танкына дошман снаряды эләгә, исән кала. Төрнәкләнеп чыккач, аны танкларны ремонтлау буенча взвод командиры итеп биреләр. Надо сказать, что не так просто. Армиядә хезмәт итүдә дошманнарга каршы сугышу да җиңел булмады. Танк батыла калса, төннәр буе йокламыйча төзәтергә туры килде. Җиңүне якынайту өчен көне-төне тырыштык. Гариф ага Сафиуллин да район башлыгы кулыннан бүләк калды. Фронтка ул 14 яшендә чакырыла. Разведчик булып хезмәт итә, берничә тапкыр яралана. Җиңү турындагы шатлыклы хәбәр аңа Прагада килеп ирешә. Сугыш ветераннарына бүләкләр һәм азык-төлек җыелмаларын тапшыру Буада традициягә әйләнгән күркәм гадәт. Республикадан азык-төлек җыелмалары һәм районнан бүләкләр тапшырыла. В честь 76-й годовщины Великой Отечественной войне Бейек җиңүнең 76 еллыгы уңаеннан Республика президенты Рөстәм Миңнеханов исеменнән ветераннарга бүләкләр тапшырабыз. Районда бүгенге көндә 18 ветеран яши, аларның тол калган хатыннары 100дән артык. Район хакимияте исеменнән дә аларга бүләкләр бирәбез. Районда җиңү көнен бәйрәм итүгә дә актив әзерлек алып барыла. Бәйрәм традиция буенча шәһәрнең үзәк мәйданында узачак. Фанис Мөхәммәтов, Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары, Буа районы.